Xeyirli сәгатте hürmetli jır мың süyüşü tamaşaçılarыбыз. Эфир дулкыннарында тагы да сезне чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламлый. Бүгенге котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне ишенә алган хатны hürmetli юбилярыбыз Карамов Айрат Тәлгат улына тапшырырга ашыгабыз. Хат юлларына күчәбез. Гүзәлләрдән гүзәл табигатьле, икмәк тулы басулы, ямлы илеш якларынан булган, шушы көннәрдә алтын юбилейын билгеләп торучы, кадерледән кадерле, яраткан тормыш иптәшем, hürmetli әтиебез Карамов Айрат Тәлгат улын ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Кадерлем Айратым, олы бәйрәмең, матур юбилейың белән сине. 1971 елны табигатьнең иң бай, мул чорында, сусыл алмалар тулышып пешкәндә, дөньяның иң гүзәл мәлендә, бар тирәк аллы гөлле чәчәкләргә төренеп, өстәлләр көзге мулыктан сыгылып торганда, hürmetli Тәлгат Әсгать улы белән Вазирә Хөҗҗәт кызын сөендереп, гаиләләренә ям истәп, тәүге бала булып җиһанга аваз салган. Сөйнешләренең иге-чиге булмагандыр, җаным, син тугач. Аллы рәхмәтләремне җиткерәм алар тарафларына. Шундый акыллы, намуслы, ихтирамлы, игътибарлы, изге күңелле, бер сүз белән әйткәндә, аллы йөрәкле, ул кызлар тәрбияләгәнгә. Җаным, әти-әниеңә, якыннарыңа төбәп кылган дугаларың күкләргә ирешеп, аларның рухларын яктыртып, урыннары оҗмахның түрләрендә булып, аларның әҗер савапларын алып, ике дөнья бәхетендә, ике дөнья рәхәтендә яшәргә язсын сиңа. Имәндәй нык тазалык, саулык телим, җаным. Яшәгән гомере озын булсын. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Бүгенгедәй көләч йөзле булып, гел елмаеп яшә, кадерлем. Һәр вакытта да яхшы күтәренке кәеф юлдаш булсын. Шундый ук эчкерсез, киң күңелле, ихлас, ягымлы булып кал. Шушы шат, сәламәт, бәхетле елмаюң сине бер качанда ташламасын. Киләчәктә дә миңа булган мәхәббәтең ташып торсын. Еллар узган саен хис тойгыларың яңарып торсын. Яшәү ялкының дөрләп янсын. Шулай минем саф күңелле сердәшем, киңәшем, таянышым, балаларыбыз өчен üzülеп торучы, алар өчен җан атып, алтынга бәрабәр, төпле, акыллы киңәшләрен биреп, барсын бер тигез күреп, аталарча кайгыртуың. Ул кызларыбыз өчен дуста, сердәшче дә, ягымлы әти була белүең. Шул кадерле дә игътибарлы, ихтирамлы булуың, айрым мактауларга лаек, кадерлем. Синең кебек михербанлы, изге җаннар җир йөзендә миллионга бер генә туадыр, Айратым. Рәхмәт сиңа, җаным, олы рәхмәт. Аллаһы Тәгалә үзе чыгаргандыр сине минем юлыма. Ходай миңа сабырлыгым өчен җибәргәндер сине үземә. Сагышларын әллә кая була, бер карасаң минем күземә. Мин ышанам, алда бары бәхет, куанычлар сине көткәнгә. Яше үз-үзеңә тугры булып, үкенмәслек итеп үткәнгә. Ирексездән күңелгә шушы шигырь юллары искә төшә. Әйе, үткәннәргә үкенми, алга зур максатлар куеп, булганына шөкер кылып, булмаганын булдырып, киләчәккә зур өметләр баглап, дусларың, туганнарың, якыннарың өчен тугры ярдәмче, зирәк киңәшле, тапкыр сүзле, үз һөнәрен яхшы белгән тирән эрудицияле белгеч, барлык мәсьәләгә уңай шишелеш таба белеп, тирә юньдәгеләрнең ихтирамын яулаган зур кеше булып, яшә дә яшә, җаным. Моннан соң да кайнап торган энергияң, ашкынулы җаның, кайнар омтылышың сине гомерең буена озата барсын, Айратым. Синең акыллы карашың, намус сафлыгың, кыйблаңа тугрылыгың матур өлгү булып тора. Киләсе көннәреңдә дә ныклы саулык белән шатлык сөйнешләргә тулы бәхетле гомер, уйлаган изге уй теләкләреңне тормышка ашырып, йөрәгеңгә дәрт дарманы, беләңдәге көч гайрәтне сүндерми, яшәешебезгә ям истәп, авырмый,
кайгы хәсрәт күрми, якыннарыңның, дус туганнарыңның, гаиләбез шатлыгы, балаларыбызның игелеген, кадер-хөрмәтен, тик изге хәбәрләрен генә ишетеп, гомер итәргә язсын сиңа Ходай. Якты уй-хыяллар, киләчәккә ышаныч, күңел бөтенлеге белән артабанда гомер үрләренә атларга язсын. Кадерлем айратым. Тормыш маягыбыз безнең, гаиләбезнең алтын баганасы син. Җаным, юбилең белән, мотор бәйрәмнәренең берсе белән. Син бит минем ышанычлы ярым, терәгем һәм якын сәрдәшем, өмет тулы якты киләчәгем, шатлыклардан тамган күз яшем. Озак яшә, сау сәламәт булып, мәхәббәтең белән җылытып, җаным, тәнем белән сөям сине, бар дөньяларымны онытып. Кайгы хәсрәт мәңге юл тапмасын, безнең тату бердәм яга. Бар канатлы булып тигез яшик, бәхет шатлык татып дөньяда. Авырлыклар инде артта калды, җиңеп бардык һәрбер киртәне. Бәхет шатлык һәм куаныч белән каршылык без һәрбер иртәне. Киләчәктә сиңа күркәм тормыш, уйлама син үткән көннәрне. Мөмкин булса җыеп бирер идем дөньядагы барлык гөлләрне. Күпләр микән синең кебек изге җанлы, олы йөрәкле. Хөрмәтем зур сиңа, бәгърем, син бит миңа бик тә кадерле. Тирән хөрмәт, кайнар сөюң белән Раушанияң һәм дә балаларың. Без дә тирән эчтәлекле, мәхәббәт белән сугарылган хат юлларына кушылып, хөрмәтле юбилярыбыз Айрат Тәлгать улы сезне алтын күзләр бүләк иткән алтын юбилейгыз белән тәбриклибез. Алдагы көннәрдә дә ныклы тазалыкта, гаилә бәхетендә, балалар ихтирамында, тагын да мотор гомер бәйрәмнәрегезне якыннарыгыз белән бергә каршы алырга язсын дибез. Юбилейгыз котлы булсын. Минең өсөн туган матурым һин, язмышымда мине